Акбарс домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%тан башлап, һәр кем өчен һәм бүтән чоргада. Тротуарны ясап куйдылар, монда 1 метрга бигәйтеп ясадылар. Социаль ипотека программасы буенча төзелгән бу йортта Илдар Бахаутдинов 8 ел яши. Биргә күчкәндә юлы да, балалар мәйданчыгы да юк иде ди ул. Быел безнең Ишегалды республика программасы буенча тирә-якны төзекләндерә башлаганнар. Күптән көтелгән юл да салынган, тик ул халыкта борчу уята. Бик булгач монда тегендә юллар салганнан соң монда су җыйнап торачак, бу сулар китәчәк инде подвалга. Бу ике йорт урамның иң аскы өлешендә урнашкан авыш булганлыктан бирдә элек тә су җыела торган булган. Күргәнебезчә, фундамент ярылган, ә хәзер юлны күтәрткәннән соң су туп-туры подвалга агачак дип курка бирдә яшәүчеләр. Юл төзүчеләрдән нинди дә булса чара күрүне үтенгәннәр, тик алар бу тротуар проект буенча ясалды, үзгәрешләр кертә алмыйбыз дип җавап биргән. Менә тротуар астында торырга ята бит, ул биек, аны аска төшерергә кирәк. Төзүчеләр борчылырга сәбәп юк, яңа юллар киресенчә су басу проблемасын хәл итәчәк ди. Язын кар сулары бу йортларга янәшәдәге басудан агып төшкән. Яңа биек юл һәм тротуар салынгач, ул подвалларга үтмәс дип ышандыралар. Менә басудагы суны, юлдагы суны без һәр бөтенсен ограждать итеп парибриклар белән. Бу иләргә теге яктан су төшмәячәк. 200 труба куйдык инде, ул вполне обеспечивать итәчәк мондагы булган кичкенә генә площадьтагы суны чыгарып җибәрәчәк. Тагын бер проблема әлеге йортлар янындагы юлда машиналарның тизлеген киметүче билгеләрнең булмавы. Янәшәдә балалар мәйданчыгы бар. Юлны аркылы чыгарга бик куркыныч диләр. Юл хәрәкәте коркынычсызлыгы хезмәте белән килештереп эшләячәк. Биредә яшәүчеләр машина куярга урын җитмәүдән дә зарлана. Подрядчы оешма аларны арттыра алмыйбыз. Проект буенча 4 фатирга бер генә урын туры килә диләр. Ә бу йортлар һәрберсе 12 фатирлы. Димәк, норматив буенча каралган 3 урынга риза булып яшәргә туры килә. Арча районыннан Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.